Мордовияда милләттәшләребез борынгыдан ук яши, гасырлар дәвамында төрле җирләрдән килеп урнашканнар. 16 гасырда татарларның аеруча күп торак пунктлары калкып чыккан. Ул хәрби стратегик шәһәр Темников белән бәйле. Татарлар хәрби хезмәттә була, алар арасында князьләр, морзалар. 1639 елда монда Темникуннан китергәннәр служилый татарларны, кайсы Россиянын границаларын саклаганнар килүчеләреннән набеги кочевников. Монда элгәре Саранский булмаган, булган Атимар застава. И шанда куйганнар тагын 10 застава татар халыгыннан. Ләмбере, Черемиш, Ширбак, Пинзе, Аксюн и шал туруда татарлар торганнар. Безнең тарихыбыз бик зур. Без обязаны тарихмусларга, яди бездә татарга безнең историябызны. Пионерларга бурдык, дибары, вот безнең история. Балалар хәзер бар йөри без, вот телефоннар беләр, алар аңгартсыннар. Безнең әбиләр, бабалар по телефоннан тордылар. Телефоннар тордылар, шулай шуды прав белән. Мордовия Республикасы татарларының мәдәният йортында бөтен тарихыбызны кулачлаган музей бар. Биредә фотоаппаратның гына да әллә ничә түрен күрергә мөмкин. Документлар, фоторәсемнәр, китаплар. Документлар аша Мордовияда татар милли хәрәкәтенең барлыкка килүендә күзәтәбез. 1990 елларда халыкның үз аңы күтәрелә башлый. Республикада беренче милли оешма Якташлар җәмгыяте булдырыла. 1991 елның 28 июнендә тәүге конференция уза. Активисты собрались в отдельное правление, активисты создали это общество. Мин вошел тогда депутатом Верховного Совета Киеве, членом правления. И вот Шулайтет Ирекбекинин основатель этого движения. А да вот 21 июньдә 30 ел тулды юбилей национальным культурным движением татар Мордовия. Тутан силарны ул бергене организация татарские. Бирдә и религиозные были, и светские, все, значит, а хазер их десятки. Күп булды, понятно, значит, это яхшы да, күпкә занимается и культурой, и религией. Якташлар җәмгыяте шактый эшләр башкара. 2005 елда Татар газетасы чыга башлауга ирешәләр. Моның өчен җәмгыятьнең ул вакыттагы рәисе Шамил Бикбаев 2 ел рәттән төрле урыннарга хатлар яза. Бирдә хатлым бар тоже, минеке, мен бик отчаянный булып, безгә радио бирегез, без и так далее. Күпникләр безгә атнасына 20 минут радио, 28 минут татар телендә радио сөйли. Атнасына беркин популярдан татар передачасы һәр атна бара татар телендә. Вот ул бер 20 ел тому назад китте. Газиз татарларым, сезгә дәшәм, алтыннарым, талантларым, сезне макты, гомерем буе кырылып бетте тамакларым. Татарларым, алып сатарларым, укымышлыларым, сез бит бал кыртлары кебек, эш атлары кебек тырышларым. Заманында Рәшидә Ипкаева Мордовия радиосында татарча чыгышлар да ясаган. Ә инде соңрак дуслык ансамбле оештыра. Ярлыйбыз да, и биибез да, и эшлибез да. Мордовияда бар и телевидениеда татарча. Газетабыз да Юлдаш бар, и радиобыз да бар. То есть без Россиянын татарлары күрмибез монда Мордовия, чтобы безне күрмәсеннәр, алар безне күрәләр, беләләр, сан ашалар безне беләләр. В республике татарский язык преподается в школах. Большое количество, более 50 населенных пунктов с компактным проживанием татарского населения. Еще в советское время практически в каждых крупных селах Сабантуй отмечался. Праздновали Сабантуй и на районном масштабе. А согласно указа главы Республики Мордовия, Сабантуй отмечается в качестве государственного праздника наряду с такими праздниками тоже государственными. Это Шумбрат, это Раскинь-Оск, это Акшекелу и День славянской культуры и письменности.
Республикада 119 милләт вәкиле дус тату гомер кичерә. Шуларның 6%-ка якыны гына татар булса да, алар төрле өлкәләрдә эшли. Мордовияда туып үскән татарлар арасында танылган шәхесләр шактый: фән, сәнәгать, авыл хуҗалыгы, спорт, хәйриячелек, кеше бизнес, мәдәният, сәнгать, әдәбият өлкәләрендә уңышлы. Татар әдәбиятының классик язучылары Хади Такташ, Шәриф Камал, Габдрахман Әбсәләмов та шул яклардан. Шәриф Камалның мәктәбе Шәриф Камал исемен йөртә. Урта мәктәбе. Аллагулова авылында колхозы Габдрахман Әбсәләмов исемен йөртә. Ул бик кичкенә авыл. Мин анда булдым. Инде bunlar да инде без бик күп булдык. Анда инде музей да бар, Хади Такташныкы. Ул инде балаларга бик күп яза. Минең радио тапшыруларының дәүләт радиосында татар тапшыру алып бардым. Минем укучыларым сөйләйделәр, мин аларны бер атна сайын тигел, квартал сайын сөйләйдек. Мордовияда татар әдәбияты тарихында зур ис калдырган классиклардан тыш татар язучылары, шагыйрьләре дә җитәрлек. Шулар арасында республиканың халык шагыйре, 16 шигырь һәм эссе китабы авторы Камил Таңалычев. Ул биредә чыгып килгән татар газетасы мөхәррире дә. Әлеге басманы китапханәдә күрергә мөмкин. Гомумән, һәр ел сайын 11 төрле газет-журналга язылалар. Аларны аеруча татар теле укытучылары яратып укый икән. Бигрәк тә Казан утларын татар укытучылары ярата. Сөембикәне бик яратып укыйлар. Алар мәдәни җәмгыять газетасын. Аннан безнең бөтен дөнья татар конгрессы башкарымының редакторы Гелнас Шайхиның татарлар улахны халкым дип, хәзерге татарлар дип. Бөтенесе кем килә, мин аларга укымаса да сөйләп бирәм дә, алар буш китмиләр. Биредә физкультура, и спорт, и искусство, бөтен художественная литература. Биредә отдел татарский мир. Һәр өлкәдә торучы татарлар нинди китап чыгаралар, без тоже без Россиядә күп татарлар торалар, алар турында да без җыябыз бирегә, безнең Мордовия татарлары, укучылар, национальности, бестенәр, как татары России живут. Татарлар өчен җан ата, китапханәдәге һәр киштәне яхшы белә, басмаларның һәр берсен кадерләп җыя. Якташлар татар җәмгыятенең элекке җитәкчесе, Аксакаллар шурасы рәисе, хәйрияче Шамил Бикмаев үзеңнән соң якты эзең, игелекле эшең калырга тиеш ди. Үз акчасына, үз бинасында 2010 елның 25 маенда китапханә ачып җибәрә. Биредә аның әтисенә багышланган пычмак та бар. Китаплар ул бер буынның икенче нәселгә калдырган мирасы. Бүген китапханәдә 4000 басма, 500 укучы язылган. Бирегә аеруча хезмәт ветераннары, мәктәп укучылары күпләп йөри. Монда төрле чаралар да үткәрәләр. Мордовияда туган татар язучыларының юбилей даталарын бер кайчан да читләп узмыйлар. Китапханә кирәк. Кем халык үзенең бай татар тарихын белә, бай әдәбиятын белә, якты киләчәге белән уйлый. Безнең татар китабы 1760 елны беренче татар китабыбыз чыккан. Мордовиянең Россия Федерациясының бик төрле күп милләтләр яши. Бер милләттә дә китап чыгару булмаган. Безнең татар китабы беренче чыккан. Китапханәгә килүчеләр аеруча Габдрахман Әбсәләмов китапларын ярата икән. Язучыга багышланган аерым пычмак та бар. Иске Аллагыл авылында туып үскән, күптән түгел 110 еллыгы үткән әдибне туган ягында онытмыйлар. Гомумән, татар халкын аң белемле итеп күргән, моның өчен көчен, хезмәтен биргән һәр кем кадер-хөрмәткә лаек. Шулар арасында шәхси китапханәләр булдыручыларны да кертергә мөмкин. Ул Мордовияның төп икътисадчысы, республиканың атказанган эшмәкәре, биредә беренче акционерлык җәмгыяте төзүче, Аксакаллар шурасы рәисе, татар халкының милли мәдәни үсешендә зур өлеш кертүе өчен Бөтендөнья татар конгрессы премиясе лауреаты. Заманында Мордовия югары советы депутаты һәм республика башлыгы киңәшчесе дә була. Саны китсәң, бер көн җитмәс иде. Мин тормышымда кемгә дә ышанмыйм, үземә генә. Шулай итеп, һәр бер кеше үзенә ышанса, үзен тотса,
Kimga şuna kirek, kimin yardımına kirek mi? Yardım iterge, blogim, yetimlerge, invalidlarga, Abdullah, 2007 yılına депутатом не стал, думал, значит, создал фонд благотворительный, семья белян, улам, казам, мин, ищаю. Надо делиться, ничего. Yardım iterek. Allah birgen, kildik, kitebizde şolay yok. Bizimle alıp gitmesin. Мордовия югары советында депутат булганда да хезмәт хакының 25%-ын физик мөмкинлекләре шиклеләргә биреп барган ул. Хәзер дә халыкка хезмәт итә. Мәчетләр төзүдә булышкан, иң мөһиме мәгариф һәм мәдәниятне күтәрергә кирәк ди. Заманында якташлар Мордовия татарлары милли мәдәни мөхтәриятын оештыра һәм аның рәисе була. Моңа өстәп татарлар мәдәният йортын ача. Биредә башка халыкларда еш кына җыела икән. Bu yurtны açıldı bir 100 yıl тому назад. Tezedem bizim bir 5-6 yıl. Biri de mineki производственный цех иде, станки, кран стояли, все реконструировал, построил, был зал, концертный зал на 200 мест. Küp güreldi, küp işlenildi, küp tırıldallığa şeker. Şula indi kirek bir de kaldırığa da ne bulsa ederden indi. İşlerge kirek. Нәрсесін ассоциациялар, әйдәгіз қарыбы схемаларда, Кроссенс схемасы. Биредә булачак татар теле һәм әдәбияты укытучылары. Евсеевьев исемендәге Мордовия дәүләт педагогия университетының филология факультетында татар теле бүлеге 2010 елда ачылган. Бу республикада яшәүче татарлар өчен зур куаныч була. Birinci sınıftan татар телен öğrenmeye başladım. Hem hazır üniversitede şunu devam ettim. Bizning o'qituvchilarimiz Akashki Mikhail Mikhailovich hem Murtazin Alfiya Fatixovna bizga bek buluşalar. Kelajakda da men balalarni o'qitirga telim. Nek ul menim deb burchim. Евсеевьев исемендәге университетка керергә минем хыялым иде. Филология факультетына татар халкының рухи дөньясын саклау, өйрәнү, кадерләү өчен. Татар телендә үзем теләдем укылырга. Школда татар телене өйрәтмәделәр мине, потому что рус школда укыдым. Вот, ну, өйдә бер косяк сөйләймен, да. Вот, безнеке факультеты бусинде бик күп возможностьлар безгә бирәдер. Вот, мин студентлар активында да тарамын, вокаль һәм бию коллективыннан без концертларда катнашабыз. Вот, тагын безнеке Йылдыз, яңа Йылдыз студия актер бар. Вот, анда инде студентларыбыз күрсәтәләр актер талантларын. Вот, тагын волонтер секторы бар, һәм әдәби клубы. Бик зур рәхмәтләр әйтәсе килә бу бүлекне оештыручыларга. Чөнки безгә татарларга мөмкинчелек бирәләр үзебезнең туган телебезне өйрәнергә. Студентлар бездә шәһәр мәктәпләреннән дә, төрле районнардан, төрле башка төбәкләрдән дә килеп укыйлар, белем алалар. Бик яхшы универсаль белгечләр булып чыга. Алар рус теле белән беррәттән татар теленә дә өйрәнәләр, татар телен дә беләләр. Татар телен өйрәнүгә бездә бик күп игътибар бирәләр. Университетта татар теле буенча конкурслар, олимпиадалар оештырыла. Ел сайын студентлар татар теле буенча халыкара олимпиадада катнаша. Төрле чараларга Казанга да баралар, дистанцион рәвештә дә чыгыш ясыйлар. Инде 21 февраль халыкара ана теле көне, 26 апрель туган тел көнендә зур бәйрәмнәр үткәрелә. Аларга төрле мәктәп укытучыларын да чакыралар. Кафедрада белемне үстерү, ныгыту курслары була. Ел сайын ничәшәр тапкыр башка мәктәпләрдән килеп, мәктәп укытучылары белемнәрен үстерәләр, курслар үтәләр. Шулай безнең университет белән элемтәдә бик күп мәктәпләр, балалар бакчалары тора. Мәктәпләрдән инде мәктәпләр белән тыгыз элемтәдә торабыз. Интерес также в том, что потом, насколько я знаю, школьники связываются с теми нашими студентами, которые у них вели занятия, работают с ними в дистанте, онлайн, выходят, что-то спрашивают. Вот, поэтому, когда у нас школьники выходят вот с этой азбукой, детям очень приятно. Тут они, что очень важно, учитывают и педагогический подход, и психологический. Вот посмотрите, как красиво. Сөз
Дөрес, югары уку йорты бастырып чыгарган дәреслекләр турында бара. Татар әлифбасы һәм Мордва әлифбасы дигән китаплар университет ректоры Антонова Марина Владимир кызы җитәкчелегендә төзелгән. Дәреслекләр белән эшләү өчен махсус дәфтәрләр дә бар. Балаларга телне җиңел формада, табышмаклар, рәсемнәр аша өйрәтү алымы кулланылган. У нас здесь целая линейка изданий, в рамках которого мы ведем преподавание и в татарских школах, и в мордовских школах. Нам приятно показать эту линейку и в плане той продукции, которую выпускает наша кафедра, как вы видите, здесь учебники, и выпущены в контексте взаимодействия с коллегами из Татарстана, и наши учебники, которые мы выпускаем для татарского отделения. Мордовия дәүләт педагогика университеты, Казан федераль университеты белән дә тыгыз элемтәдә. Айрым алганда профессорлар Фирас Харисов һәм Шулпан Харисова биредәге студентларга лекцияләр укый. Исәннәрмесез, кадерле телевизион тамашачылар. Эфирда туган як тапшыруы һәм мин аны алып баручы Алия Кәримова. Туган як тапшыруы әнә шулай татарча әйтеп Мордовиянең дәүләт каналында сәламли. Республикада яшәүче милләттәшләребез бу хакта инде күптән сораган. Тапшыруның алып баручысы Алия Кәримованың бу эшкә кереп китүе кызыклы. Ул коммерция бүлеге белгече, реклама белән шөгыльләнә. Белеме дә шул өлкәдә. Телевидениеда безнеке не барсы многостаночниклар. Нәрсә генә эшләмиләр. Татар передачасына инде чыкты. Мин ничек әйтим. Безнең ГТРКда мин генә татар кешесе. Всё. Больше передачаны кирәк эшләргә, чыгарга. А так как без рекламада и на сюжет выезжаем, и как журналисты на Вести помогаем, качан кешеләр җитмиләр. Поэтому беләсен, эшләдер. Всё. ГТРК Мордовия сезнең өчен эфирда яңа тапшыру туган як. Тәүге туган як тапшыруы 2016 елның июнендә чыга. Анда Ләмбрә авылында узган сабан туй турында сөйлиләр. Шул вакыттан башлап Мордовиядә яшәүче татарларга кагылышлы бер вакыйгада игътибарсыз калмый. Төп максат милләттәшләребезне сөендерү, үз гырыф-гадәтләрен саклауларын күрсәтү һәм милләте белән горурлану хисләрен уяту. Татарларны унытмасыннар дип бездә монда бар. Аты безнеке урысларга дөнья, мукшыларныкы да бар, үзләренеке угыллары татарларыбызныкы сөю киде. Ну вот газетлар, китаплар, ниләр. Вот хәзер инде бергә ике директорыбыз кушылдылар да, безнең директорыбыз инде Исламский культурный центрдан Фагим хәзрәт. Вот якташлар ман бергә инде при поддержке и уйладылар да чыгардылар. Алия Кәримова камера каршына беренче чыгуын әле дә хәтерли. Һава торышын алып барудан башлаган ул. Бик борчылдым ди. Телевидение хезмәтендә һәр вакыт үсештә булу кирәк. Татарча тапшыруны чыгарыр алдыннан үзенең укытучысы белән киңәшләшә. Текстны аңа да укып күрсәтә икән. Туган як айга бер яки ике тапкыр чыга. Халык бик яратып каршы алган. Иногда ничектер уйлыйсың, бакмилар, наверное, я нәрсә, Россия. Юк, кешеләр багалар, язалар, и отзывы положительные, и кинәнеп газетларга да звонить итәләр. Поначалу особенно. Хәзер инде өйрәнгәннәр, уже просто китәләр, багалар, безнеке передача чыккан алдыннан инде булса анонслар әлдә чыгаралар. Вот, поэтому кем элгәрмидер, уже сайттан багадыр. Дәүләт телевидениесында татар тапшыруы якташлар милли мәдәни мөхтәрияте һәм ислам мәдәният үзәге ярдәмендә булдырыла. Без дә Саранскидагы ислам мәдәният үзәге белән танышырга булдык. Ислам мәдәният үзәгендә еш кына төрле чаралар, очрашулар уза. Без килгәндә дә дин әһелләренең җәзаларны үтәтү федераль хезмәте идарәсе белән берлектә уздырылган киңәшмәсе бара иде. Ислам мәдәният үзәге әле чагыштырмача аз вакыт эшли. 2014 елда бина сатып алалар, ремонт ясыйлар. 2018дә генә үзәк ачыла. Биредә дини һәм дөньяви белем өчен барысы да җитәрлек. Намаз бүлмәләре, бай китапханәсе, моннан тыш хәләл индустрия белән мәшгуль эшлекле төркем бар. Бу аеруча актуаль. Чөнки республикада төрле продукция, шул исәптән ит, казылык җитештерүче, аларны башка төбәкләргә дә җибәрүче эшмәкәрләр күп. Безнең юнәлешләребездән берсе ул безнең авылларыбыз, татар мәхәлләләре, мәчетләре белән шөгыльләнәбез. Шул ук вакытта мин үзәкләштерелгән мөселман дини идарәсенең башлыгы булам, мөфти буларак. Бүгенге көнгә республикабызда 6 мәчет төзелеп тора, төзелгән хәлдәләр. Алла бирсә, аларны киләчәк елларда насыйп булсын ачып җибәрергә. 50-дән артык бүгенге көнгә мәчетебез эшли бөтен татар авылларында. Әлбәттә, Мордовияда тарихта инде әйтсәк, 60-тан артык татар авылы булган. Хәзерге көнгә
50 тирәсе генә татар авыллары бетеп килә. Татар авыллары гына түгел, башка милләт халкында авыллардан күченү бара. Мәскәү якын, Петербург якын, Казан да шулай ук якын, Саранский да якын. Яшьләр авылда, авыл хуҗалыгында эшләргә теләкләре юктыр. Шуңа да татар авылларынан шәһәргә күчкән яшьләр белән аеруча зур эш башкарыла биредә. Ана телен онытмасыннар, аның белән кызыксыну булсын өчен татар милли мәдәни мөхтәрияте белән берлектә төрле чаралар оештыралар. Гөрләп татар кызы конкурсы узган, яшьләр, балалар көннәре, бәлеш көне үткәрелә. Шулай ук биредә атнасына бер тапкыр татар теле укыталар. Дәресләргә балалар да, зурлар да йөри. Татар теле выходной көннәр, потому что балалар күбесе школ, кружок, секция, и удобно безнең, например, балалар киләләр, сперва балалар, аннан инде родительләре кала, тоже бераз гына өйрәнәләр. Кимдеке желаниясы бар. Дәресләребез бездә бар литература, сүзләрне тәрҗемә итәбез и ниләр, шигырьләр балаларга өйрәтәбез, сценкалар татар телендә и ученыйлар, татарский поэтларның biz культураларын, искусстволарын нитәбез, сөйлибез, өйрәтәбез. Балалар белән эш моның белән генә бетми әле. Мәдәни белем бирергә тырышалар, музейларга, экскурсияләргә йөртәләр. Ислам мәдәният үзәгендә Мордовияның мөселман яшьләре берлеге эшләп тора. Узган ел Әйдәманнар мәктәбе үткән. Анда милли мәдәни лагерьларда эшләү нигезләрендә өйрәткәннәр. Специфику ниттек өйрәттек и аланы намеремен уздырдык язын кискенә смен татар балаларысына или ланд принимать участие различных регионнардан килгән иде, Пенза, Мәскәү, Московская областьтан и уздырдык аларман смена, которая была посвящена 1100-летию принятия ислама в Волжской Булгарии, кая без балаларман өйрәттек һәр кен иде тематический и өйрәткән идек и безнең татар халыкның әкиятләрен, аннан татар халык уенын, кухнясын и вишал әдәпләрне балаларман уздык. Ну, сменыбыз, конечно, кыскарак иде, 8 генә кен, но бик балаларга ул иде күңелле, балалар бик киңәнеп, әзер итеп, тагын сыралып калдылар, шундый приятный эмоцияларман. Ислам мәдәният үзәгендә татар халкының милли һәм дини мирасын аңлата торган музей да бар. Ул бирегә килгән кунакларны милләтебезнең яшәеше, көн күреше белән таныштыра. Музейда татарның киеме, бизәнү әйберләре, диварларда торган шамаилләр, мәгърифәтчеләребезнең фотосурәтләрен күрергә мөмкин. Безгә төрле осталар, Казан осталары ясады шул инде булган монда экспонатларны һәм монда җирле булган теге сәнгатьчеләр, теге осталар кайсыларының саны бик аз, аларны картайып бетте, теге хәзер кайсы берләре уже эшләми дә. Ләкин безгә музейга тапшырдылар, бирделәр, шул теге безнең булсын шигарыбыз булып, теге татар халкы теге исенә төшерсен дип, татарлык һәм ислам фәнен укыту бездә Мордовияда бар, ул программага кертелгән. Шул открытый урок вакытында, ачык дәрес вакытында төрле якын булган мәктәпләрдән һәм районнардан килгән балалар да бар, күргеләре килә, ничек татарның теге тормышы, татарның нинди орнаменты, нинди сәнгать теге әйберләре бар диеп, нәрсә ул мәчет, ничек намаз укыйлар, нинди китаплары бар. Шул әйберләрне тырыштык җыярга бер урында. Мордовия ул йомышлы татарлар, морзалар җире. Ислам мәдәният үзәгендә дә дин һәм милләт аерылгысыз бергә үрелеп бара. Милли традицияләребезгә өстәп, дин сабаклары да алалар биредә. Пәйгамбәрнең тормышы, исламның 5 нигезе, әдәп-әхлак кагыйдәләре дә өйрәтелә. Димәк, үзәкне чын мәгънәсендә мәгърифәт учагы дияргә мөмкин. Бүгенге махсус тапшыруда без бары тик Саранскийда яшәүче милләттәшләребезнең яшәешенә генә тукталдык. Ә бит Мордовия республикасында 50 татар авылы бар. 2022 елга бөтен Россия авыл сабан туйда Ләмбрә районы Аксен авылында узды. Шунысын исә тәгаен әйтә алабыз. Мордовиядә татар авыллары нык, милләттәшләребездә татарлык көчле.